Гарәп дөньясы галимнәре борынгы әсбаплар, кулъязмалар җыйганнар. Антик авторлар тарафыннан кулланылган күзәтү ысулларын өйрәнгәннәр. Һәм аларны юк итүдән саклап кына калмыйлар, грек акыл ияләренең әсәрләрен гарәп теленә дә тәрҗемә итәләр, шәрехләр төзиләр, дәреслекләр язалар. Ләкин аларның эше чит кешеләр тикшеренүләренең гади күчермәләренә генә кайтып калмый. Гарәп галимнәре обсерватория төзегәннәр, яңа әсбаплар булдырганнар, күп санлы мөстәкыйль күзәтүләр башкарганнар. Астрономик тикшеренүләр бик кыйммәтле була, чөнки җиһазлар һәм әсбаплар төзү финанслауны таләп итә. Ислам обсерваторияләре султаннар, ханнар ярдәмендә төзелә. Тикшеренү өчен кирәкле әсбаплар обсерваторияләрдә стационар рәвештә урнаштырылган була. Галимнәр һәм ярдәмче персонал төркеме эшли. Обсерваториялар дәүләткә буйсынган һәм монарх тарафыннан финансланган. Бу инде үзе новаторлык идеясы була. 813-833 елларда хакимлек иткән Багдад халифасы Әл-Мәъмун астрономия фәнен саклау һәм үстерү өчен бигрәк тә кайгырта. Византия императоры белән сулух төзегәндә Әл-Мәъмун килешүгә тагын бер пункт өстәргә таләп итә. Аның нигезендә греклар Багдад халифасына күп санлы кулъязмалар тапшырырга тиеш була. Алар арасында Клавдий Птолемейның биек математик системасы да булган. Ул гарәп теленә тәрҗемә ителгән һәм безнең көннәргә гарәпләштерелгән Әл-Мәҗис дигән атамасы белән килеп җиткән. Әл-Мәъмун Багдадны гарәп халифәлеге илләренең мәдәни һәм фәнни тормыш үзәгенә әверелдерә. Монда обсерваторияләргә нигез салына. Күрәсең, бу дөньяда иң беренче обсерваторияләр була. Аларның берсе Багдадның Әш-Шәмсия кварталында, икенчесе Димәшкнең Кәсиюн тауында урнаша. Борынгы Пальмира шәһәреннән ерак булмаган Синҗар чүлендә ике төркем астрономнар меридиан буйлап төньякка һәм көньякка китеп, үтелгән юлны һәм йолдызларның горизонт өстендәге биеклеген үлчәгәннәр. Шундый ысул белән гарәпләр 1 градус меридианның озынлыгын ачыклаган һәм яңадан җир шары радиусын исәпләп чыгарганнар. Мәрага обсерваториясе Иранда, Тәбриз шәһәреннән көньякта урнашкан булган. Аны атаклы астроном, математик, фәлсәфәче һәм теолог Насир әд-Дин Туси оештырган. Ул илхан таблицалары һәм хәрәкәтсез йолдызлар каталогын төзегән. Аның таблицалары грек теленә Византия астрономы Григорий Хиониад тарафыннан тәрҗемә ителгән һәм Византиядә астрономия белән кызыксынуны җанландыруда зур роль уйнаган. Бу обсерватория галиме Җәмәл әд-Дин 1262 елда Пекин императоры сараенда була. Ул үзе белән берничә астрономик әсбаб алып бара. Кытайда Җәмәл әд-Дин Цәмәлетдин буларак таныла. Юан династиясе хроникаларында бу галим күк йөзен күзәтү әсбабын төзи һәм ул әсбаб биек Кытай диварында урнаштырыла дип язылган.